Бүгіннен башлап республика клиник хастаханасында ковид вирусы белән авыручыларны дәвалау буенча өстәмә бүлекләр ачыла. Алар сезонлы салкын тию авырулары таралган чорда медицина учреждениялары эшчәнлеген җиңеләйтүне күздә тота. Хастахана нинди режимда эшләячәк? Хәбәрчебез кызыксынды. Яңа бүлекләргә коронавирус чыгышы һәм шуңа бәйле патологияләре булган пациентларны урнаштыралар. Ашыгыч ярдәм машинасы китергән авыруларга шунда ук диагноз куела. Вирус бармы юкмы икәнлеген ачыклыйлар. Куда пациент на несколько часов поступает, у него берется мазок на ковид и, соответственно, в случае Яңа килгән авыруларга ковид вирусына тикшерү алына. Анализ расланмаса, ул стационарга дәвалауга урнаштырыла. Анализ уңай нәтиҗә күрсәтсә, инфекция бүлегенә җибәрелә. Авыруда ковид вирусы булу-булмауга карамастан, ул тулы медицина ярдәмен ала. Каты авырган, өстәвенә коронавирус ачыкланган пациентларга шунда ук операция ясала. Барысы да бар. Заманча җиһазлар да, табибларга саклагыч махсус киемнәр дә. Һәр кеше мөрәҗәгать иткән вакытта ашыгыч ярдәм кирәк икән кешегә, әлбәттә безнең яныбызда ашыгыч ярдәм күрсәтүче операционный кабинет бар. Анда һәр вакыт бригада хирургов, операционный медсестралар бригадасы, алар һәр вакытта әзер ярдәм итәргә. Республика клиник хастаханасының бай фәнни практик базасы бар. Транспорт элемтәсе уңайлы авыруларны төрле районнардан кабул итә алалар. Коронавирусны дәвалауда да тәҗрибәләре зур. Пандемия башлануга ул беренче булып ковид госпиталенә әйләнде. Хәзер табиблар авыруларны тиешенчә дәвалауның мөһимлеген әйтәләр. Нинди яшьтә булуга карамастан, һәр авыруны тиешле бүлеккә урнаштыралар. Коронавирусы дәвалау буенча яңа бүлекләрнең ачылуы тулаем хастахана эшчәнлегенә кире йогынты ясамаячак. Алдан билгеләнгән операцияләрне дә ясыйлар. Фанис Фахаматов, Алмаз Хакимов, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары.